Яңгырайчак музыкаль бүләгебез Түбән Абдул авылында туып, хәзерге вакытта Түбән Кама шәһәрендә яшәүче кадерле туганыбыз Шайхулов Минҗәдид Нурхәммәт улына багышлана. Гаҗәеп сабыр, тыныч холыклы, кешеләргә мәрхәмәтле, бик тә ярдәмчел булуы белән безнең барыбыз өчен дә абыебыз матур үрнәк. Шуның белән бергә нечкә күңелле, дөнья матурлыкларына сыклана белүче, балаларны эзлеп яратучы, алар тормышы белән, уй-хыяллары белән янып яшәүче искиткеч кеше ул. Юмарт, бар эшен вакытында үтәп, туганнарына, дусларына ярдәм итеп, бәхет теләшеп яши. Гаиләсе дә матур, түгәрәк, балалары Булат белән Гөлшатка, гомер юлдашы Розалия апа өчен тормыш маягы булган газиз кешебез. 21 октябрь көнне абыебыз гомер бәйрәмен 55 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Шул уңайдан йөрәк түреннән чыккан изге теләкләребезне аңа җиткерәбез. Бәйрәмең белән сине ихлас котлыйбыз, Минҗәдид абый. Алдагы көннәрдә дә дөньяның ямен тоеп, сәламәт булып, якыннарыңның кадер-хөрмәтен күреп, озын гомер кичерүеңне теләп калабыз. Әниемнең истә әйткән сүзе: "Аерылмагыз сиге гомергә. Туганнарым янәшәдә минем, бергә булыйк әле гел бергә. Кыен авыр чакта читләр түгел, туганнарым куя иңнәрен. Абый таянышы булса янда, Алла бирсә барсын җиңәрмен. Елларыңны абый санамыйбыз, үткәннәре бар да безнеке. Яңгырлары белән җәйләр килсен, уңышлары булсын көзнеке. Хәләл җефтең булсын янәшәңдә, сөендереп торсын балалар. Бу дөньяда тулы бәхет өчен моннан артык нәрсә бар. Безгә калса абый теләкләр җәл түгел. Әй, телибез сиңа теләкне. Исәнлекләр бирсен һәм сакласын Ходай синең изге йөрәкне. Сине яратып, хөрмәт итеп, сеңелең Гөлсирин гаиләсе." Мәңге бул бәхетле, шундый теләк килә телисем, туган көнеңдә абый сиңа килә җыр бүләк итәсем, туган көнеңдә абый сиңа килә җыр бүләк итәсем, колашын җәеп туган көнеңдә бәхетең каршы алсын, кадерлеләрең, якыннарың һәр чак яныңда булсын. Кадерлеләрең, якыннарың һәр чак яныңда булсын. Тормыш күгендәге йолдыз балкысын җемелдәп сүнмәсен, бәхетле булырга туган башкаең, кайгы хәсрәтләр күрмәсин. Бәхетле булырга туган башкаең, кайгы хәсрәтләр күрмәсин. Колашын җәеп туган көнеңдә бәхетең каршы алсын. Кадерлеләрең, якыннарың һәр чак яныңда булсын. Кадерлеләрең, якыннарың һәр чак яныңда булсын. Матур гомер юлларыңа абый күзләр генә тимәсен, үрнәк булып кала күре гомергә, йолдызларга хәтле үрләсин. Үрнәк булып кала күре гомергә, йолдызларга хәтле үрләсин. Колашын җәеп туган көнеңдә бәхетең каршы алсын. Кадерлеләрең, якыннарың һәр чак яныңда булсын.
туган көнеңдә бәхетең каршы алсын кадерлеләрең якыннарың һәр чак яныңда булсын кадерлеләрең якыннарың һәр чак яныңда булсын һәр чак яныңда булсын